Әхсән Баянов. Яшьлегемне эзлим. Бұйық тыл хатынны күз алдына китереп барганда, шыннан да ялгыз бер хатынны очраттым. Бу кадәр дә вакытында тап булыр икән. Басу юлы белән миңа каршы атлый. Менә ул бөтенләй якынлашты, нидер сөйләнә, аңлап булмый. Хәтирә апа, шул бит. Бер сүз әйтә дә кирсенеп нәрсәгәдер үкенгән кебек авыр сулый һәм телен шәпелдәтә. Эй Алла, соңга калганмындыр инде. Кызымны бозау ашап чыккандыр. Бер генә сәгать алдан кайтып җитсәм дә бу хәл булмас иде. Эй Алла, нишләрмен икән инде? Сахиб Гәрәй бәгырем кайтканнан бирле күзгә күренми качып йөри. Әллә bizde, әллә башкалар белән шуала инде. Эй Алла, председательгә әйт әле Сахиб Гәрәй җаным, бер телем икмәккә тилмертмәсен. Эй Аллам. Ул кайтмаган ирен кайткан дип уйлый. Күзләрендәге сагыш, бу кадәр сагыш. Әгәр бу күзләргә шушы минутта кеше түгел йырткыч караса, йырткычның да кызганудан йөрәге сулкылдап әрнер иде. Бу күзләр искә төшкәч тә бөтен тән калтырап китә. Йөрәкне курку катыш кызгану, теге дөнья кешесен очраткан шикелле җан ышуы биләп ала. Әйтеп аңлатырлык түгел. Бу күзләр 200 грамм яшел арыш хакына акылдан язган күзләр. Моның өчен кем дә булса үкенәдер. Үзе дә дөньяда яшәмәс хәлдә газапланадыр. Әлбәттә шулайдыр. Хәтирә апа яныннан гаепле кеше сыман башымны иеп уздым. Тыл хатын, ташландыгы җир, колхоз җире. Ул бер кеше рәвешендә язмышны тирги, зарланып һаман кирсенә. Эй Аллам, председательгә әйтегез. Кайсын инде председательгә әйтергә кирәктер инде. Безгә ярдәм итәрлек председатель бармы икән илдә? Вакыты шундый бит. Вакыты кемне гаепләмәк кирәк? Әнә, сап-сары билчәнле кыр. Шул игенне комбайн ура. Үзебезнең председательнең, килмитнең бөтен тормышы шушы комбайнга килеп бәйләнгән. Аның үзенә ярдәм итәргә кирәк, әгәр соң булмаса. Атны читтәрәк туктаттым да Сафуан абзый янына килдем. Нәрсәдер әйтергә теләп, күзләренә карыйм, әллә ул да Юк, нәрсә уйлыйм мин? Миңа шулай тыелды гына. Тыелды гына. Син аның күз кабаклары ияк асты шешенке кабарынкы булуына карама, аның бөерләре авырта ич. Су күбрәк эчсә дә шулай шешеп чыга. Комбайн шаулап бирге пишмакка килеп җитте. Килмитнең бөтен игътибары шунда. Шул машинадан башка бер нәрсә дә, бер кешене дә күрми ул. Иреннәре соң дәрәҗәдә кысылган. Читтән аз гына булса да кагылсаң, бөтен гәүдәсе дерт итеп кабынып китәр төсле. Соңгы тапкыр уравым, диде комбайнер көчкә тыналып. Астмы бугай. Гыжлавы машинасыныкы төсле үк 5 метрдан ишетелә. Мин аны арыгандыр, ял итәсе киләдер дип уйласам, алай түгел икән. Килмит аңа ике төрле уйлауның мөмкин дә түгел икәнлеген сиздерә торган кискен тон белән башыңа да китермә дип куйды. Усаллыктан иреннәре тагын да катырак кысылды. Булмый, Килмит. Мин нишләй алам? Миңа әйттеләр, бетте. Ник миңа әйтәсең аны? Начальство белән сөйләш. Директор МТС белән. Сөйләшербез, сөйләшмәс дисеңме әллә? Әгәр хәзер шушы килеш калса, бөтенләй кала ул. Кул белән урырга кем бар? Аштан үләчәкләр бит, аштан. Миңа нәрсә әйтсәләр шул. Яңадан килермен. Килмит пышкырырга җыенган ат кыяфәтенә керде. Борын тишекләре киң ачылды, аннары тагын кысылды, күзләре усал ычкынланды. Шушы басуны урып бетермичә бер кая атламыйсың. Син кем? Директормы? Безнең бригадирмы? Икесе бер юлы. Бар тизрәк, юкка вакыт әрәм итмә. Соңгы тапкыр бер урыйм да, трактор комбайнын өстерәп, үкерә тагын горизонтка кирип югалды. Килмит белән икәү тып-тын басып торабыз. Күптән түгел әйтергә җыенган сүзләрнең берсен дә әйтергә вакыт юк. Мондый чакта ничек итеп сүз башламак кирәк? Ул үзе ярсыган, нәрсә әйтсәң дә барыбер ишетми. Шабыштан соң тиз генә тынычлана алмаган ат сымак ашыга басу буйлап йөренә, чыдый алмый. Җитмәсә, көзге көнгә хас булмаганча кояш кыздырган була. Әллә шуннан, әллә эшкә әрнүдән иреннәре кара янып кигән. Бәхетсезлегенә каршы, моннан 2-3 метрлап бары сазлыкта чишмә бар икән. Шунда китте. Мин дә аңа ярдым. Салкын саз чишмәсе. Килмит түмгәккә тезләнде. Шалбары аша су үтте булса кирәк, ул тагы торып басты һәм шиләк фәлән юкмы дигәндәй каранып, бер нәрсә дә күзенә чалынмагач, яңадан тезләнде. Кымсызланып салкын су чүмерә башлады.
Салкынлыктан тешләре чатнады бугай, бераз туктатылып, куллары белән авызын каплап торды. Сафуан абзый, җитәр дидем мин куркып. Ә ул ишетергә дә теләмичә, тагы иелеп, тагын кымсызланып эчәргә тотынды. Тагын тешләрен җылытып, тагын чумырды. Ярты сәгать эчкәндер. Комбайн тавышы якынлашкач кына башын күтәрде. Күзләре шундый кызганыч карыйлар. Элекке усаллык кая киткән? Тәнендә температура булырга тиеш. Битләре күмердәй карра кучкылланып яна. Җитәр, эчмә, сиңа ярамый дидем мин кабатлап. Ә ул миңа тагын колак та салмады, борылып та карамады. Аның өчен әйтерсең, мин бөтенләй юк. Комбайн бездән алдарак өлгереп, урыласы җирен калдырып, басу почмагына юнәлде. Килмит йөгерә атлап каршыга чыкты. Тукта, борыл дип акырды ул хәлсез тавышы белән. Тегеләр аны ишетмәгәндәй баруларында булдылар. Килмитнең авыру кыяфәте кинәт юкка чыкты. Ул ярсып трактор каршына ыргылды. Чыгыгыз, минем гәүдәм аша! Ә трактор һаман килә, туп-туры килә, аның өстенә. Сафуан абзый! Аның тапталуыннан куркып, җан әчесе белән кычкырган төсле кычкырып җибәрдем. Ә ул мине тагын ишетмәде. Аның өстенә килеп, менәр чиккә җиткәч кенә шып тукталды трактор. Нишлисең син, иптәш председатель? Дип кычкырды комбайнер һәм ютәлләргә тотынды. Мин сезгә әйттем, бүтән колхозларга юлыгыз минем гәүдәм аша уза. Башыгыз ике булса, таптагыз. Килмит йодрыкларын төйнәп җикеренде, тегеләрнең бик гади нәрсәне аңламауларыннан һаман ярсый барды. Иреннәре соң чиккә тартылып бөрештеләр. Сез урмый киткәч буларны кем урыр дисез? Хәзер яңгырлар башлана. Ул шул килеш калса, сөрлегеп, кыелып, ширеп бетәчәк. Башыгыз бармы, юкмы? Күпме ашлык харап була? Бүтән колхоз. Комбайнер йөткерүдән куркып ахрысы тыелып калды да, бераздан соң тагын дәвам итте. Бүтән колхозларда да шул ук. Аларны кышырыдыни, сезнекени. Шулай булгач, юлга вакыт әрәм итмәгез. Барыбер дәүләт ашлыгы, җыегыз. Югарыдан боердылар бит. Ничә мәкат? Алар аңламыйлар. Шул вакыт тракторга яңадан ход бирделәр. Килмит янә трактор каршына аркылы ятты. Бәхәсләшергә бүтәнчә хәле калмаганга ахрысы. Йөзе күм-күк булып кийгән, тагын да кызганычрак төскә кергән иде. Чыгыгыз минем аша, сезгә шул кирәк бит. Тракторны кирегә чигереп, аның гәүдәсен урап узарга теләделәр. Мәчет излеге белән ыргылып, Килмит тагын трактор тәгәрмәче астына ташланды. Тагын. Менә ул тәгәрмәч астында ук калды бугай. Юк, трактор шатырдап тукталды һәм комбайн чак кына авып китмичә калтыранып шалтырап куйды. Күзләремне Килмиттән алмыйм. Тир, балчык аның битен каплап, ул әллә нинди куркыныч төскә кергән, буялган. Күзләре усал, ләкин хәлсез. Алар тагын чак кына арадан соң гөлт итәр дә сүнәр төсле. Кайчандыр дөнья җимертеп, бөтен авылны ихтирам иттерә алган гырур председатель Сафуан Килмитов. Синме бу? Бүген ул юк. Бу бөтенләй башка кеше. Дөнья, нинди арысланнарны да бөгәсең син. Менә ул дошман тырнаклары астына эләккән яралы арыслан шикелле ухылдап, тыны бетеп, капланып ята. Минем аша, минем гәүдәм аша гына чыга аласыз. Комбайнер аның янына килеп карап торды да, яшьләнгән күзләрен сөртеп куйды. Аннары йомшак тавыш белән тракторчыга эндәште. Әйдә, теләсә нишләтсеннәр. Күп булса, комбайннан төшерерләр. Әйдә урып бетерәбез. Һәм китеп тә бардылар. Ә Килмит кузгалмады. Ятып калды. Мин аңа якын ук килдем. Ура башладылар. Әйдә Сафуан абзый, авылга. Ял ит бераз. Һәм кинәт телсез калдым. Ул башын күтәрергә итә, күтәрә алмый. Аңгырашуын кеше ишетмәсен дигәндәй тыеп, күкрәге эченнән генә аңгыраша. Менә ул аз гына үрмәләде дә, биегрәк буразнага башын салды. Атны, диде ул, һәм бүтән сүз әйтә алмады. Кайдадыр аның аты булырга тиеш. Мин шуны эзли киттем. Ат ярты чакрым чамасы ераклыкта тукталган. Сусыз ур буенда. Чыга алмаган күрәсең. Тыным беткәнче йөгердем. Килеп тарантаска утыруга, үзем дә кытырган кеше сыман атны чаптыра башладым. Дигәнче Сафуан абзый янында идем инде. Ә ул һаман бер килеш башын буразнага салган да ята. Яралы солдат кебек. Күпмедер мизгелгә аның баш очында тынып калдым. Менә ул, әллә авыру,
Әллә яралы? Ничек булса да ул чынлап та солдат. Кадровыйда хезмәт итеп кайткан өчен генә түгел, эше буенча. Сугыш башланганнан алып, ул дәүләткә ничәмә мең пот ашлык тапшырды. Күпме кеше ул азык белән үзенең җанын саклап, күпме фронтовик, күпме фашистның башына җиткәндер. Һәрбер төк бер пуля. Ул вакытта девиз шундый иде. Колхоз ул җитәкләгәндә моңарчы бирешмәде дияргә ярый, чөнки ул үзенең төп бурычын ашлык тапшыруны һич тә киметмәде. Ә менә хәзер сугыш беткәч, ул ята. Буразнага башын салып ята. Дошман җиңелде. Мин үземнең бөтен сәләтемне, оештыру талантымны, азмы күпме белемемне, бөтен көчемне, тормышымны жәлләмәдем. Расходка чыгарып бетердем. Инде көч калмады. Һәм мин гаепле түгел. Инде миңа үләргә дә ярый. Хәзер үзегез карагыз ди кебек. Чын мәгънәсендә батыр ирләргә, геройларга хас иде аның тормышы. Тарантаска салам түшәгәч, мин тиз генә аның култыгына кердем дә, сол кулым белән биленнән кочаклап, тарантаска сөялдердем. Ул бер сүз дә әйтә алмады. Юл буе ыңгырашуын бар көченә басып, үлем белән көрәшеп кайтты. Капка төбендә халык җыелды, без аны өенә кертеп түшәккә яткырдык. Басуда калган үзем җиккән ат янына ашыктым. Комбайн төнгә чаклы урды. Соңгы йөкне кайтарып бушаткач, Сафуан абзый яшәгән күрше авылга яңадан киттем. Караваты янында күпме утырганмындыр, ул миңа берничә сүз әйтте һәм аның һәр сүзе мәңге онытылмас булып хәтергә сеңеп калды. "Я", диде ул элеккечә кырыс, ләкин хәлсез тавыш белән. Син ни өчен ачуланып йөрисең миңа?" "Нинди ачу? Бернинди ачу юк", дидем мин, аның нәрсә хакында сүз башлавына төшенеп. "Мондый авыр вакытта бу турыда сөйләшү мөмкинмени?" "Әйт турысын. Син белеп калырга тиеш." "Нәрсәне?" "Ялгышыңны. Ялгышыңны?" Әйтерсең минем аңа элегрәк булган үпкәләвем ялгыш. Әйтерсең аның Уфада хәлемне аңламавы, читләшүебез минем гаеп. Әйтерсең мин теге ашлыкны чыннан да дөрес исәпли алмаганмын. Әйтерсең мин аны каядыр куйганмын. Чыннан да аңа әйтләсе сүзләр бар да бит. Хәзер ничек әйтәсең аларны? "Синең гаепсез икәнне аңладым", дидем мин, үзе кебек үк тын тавыш белән. "Теге ашлыкны әйтәм. Аны кемдер бүтән берәү яшерде. Без бертекләп җыйган ашлыкны. Мине чыгардан шул чыгара. Гаделсезлек. Миңа бер нәрсә кирәкми. Дөрестлек кирәк. Урлашучының шын йөзе ачылырга тиеш." "Дөрестлек төрлечә булырга мөмкин." Аңламаганга күрә мин аның бу сүзен җавапсыз калдырып, шунда тукталырга да җыенган идем. Сафуан абзый үзе дәвам итте. "Ашлыкны басудагы килеш урласалар, аның яртысы әрәм була. Яшел килеш түгелеп, шәшелеп, тагын ничек. Шуңа күрә аңа юл куймаска кирәк." "Мин дә шуның өчен." "Мин дә. Юкка гына күпме кешене куркытмадык. Ләкин син аларны судка бирмәдең. Башка колхозларда анысы икенче нәрсә. Факт бит шунысы. Кеше урлашмаска тиеш. Гадел юл белән яшәргә." "Әйе. Бу дөрестлек. Монысы синең дөрестлек." Мин аңа гаҗәпсенеп карадым. "Синеке дә?" "Азрак минеке дә. Ләкин принцип түгел. Ә синең бит ул принципка әйләнгән. Тик шулай гына яшәргә тиешләр. Синеңчә. Тормыш катлаулырак. Анда дөрестлек ике яклы. Мин үзем бер яктан урлашуны тыйдым, ә икенче яктан үзем дә шуны оештырдым." Әллә колагым ялгыш ишеттеме? Әллә Сафуан абзый авыру аркасында буталамы дип аңа текәлдем. Ә ул сөйли бирде. "Шулай. Бу да дөрестлек. Синең 300 центнерың кая китте дигән. Безне бит шул ачуланыштырды, шулай бит?" "Әйе, соңгы вакытта", дидем мин дә ризалашып. Ул сөйләрлек хәле калмагандыр ахрысы, башын артка җибәреп, берничә минут сүзсез ятты. Әгәр шушы хәлендә үлеп китсә, мин үз уемнан үзем куркып, нервлана башладым. Ул чакта бит ул минем карашта кечкенә бер кеше, начар кеше, гади бер карак булып калачак. Монда тагын нәрсәдер бар. Мин аны ишетергә тиеш. Көч-хәл белән 5 минутлап түзгәннән соң, мин үзем сорарга мәҗбүр булдым. "Сафуан абзый,
Син нәрсәнедер әйтеп бетермәдең. Әйе, диде ул сүз юнәлешен ычкындырмыйча. Син шуны хәтереңә төшер. Ул вакытта көз көне һәр өйгә юеш ашлык керттердек. Әйе, киптерү өчен. Аннан соң аны яңадан тапшырдылар. Колхозга, дәүләткә тапшырдылар. Ә бер өлешен үзләренә калдырдылар. Менә ничек? Яз көне кайбер колхозларда 300 кеше үлгәндә, бездә үлүчеләр бөтенләй диярлек булмады. Ни өчен дисең? Шул ашлык калу аркасында. Син минем турыда, минем исемем турында гына уйларга оныткансың икән. 1000 кеше хакында уйлаганда, бер кеше үзен корбанда итә ала. Менә ул миңа нинди роль тапшырган икән. Әйе. Әгәр белгән булсам, шул чакта ук мин каршы килер идеммени? Риза булыр идем. Юк, курыкмас идем. Ә булай ул бөтен куркынычны үз өстенә алган. Оешкан рәвештә урлау дигән сүзне ишеткәнем бар иде минем. Колхозчылар өчен тырышкан председательләрне конвой белән алып китләрен ишеткәнем бар иде. Сафуан абзый, син бит мондый мөмкинлекне белеп, күреп тордың, ә шулай да җинаяткә бардың. Ни өчен? Йөзләгән тормышны саклап калу өчен, икенче елны шул ук икмәкне үстерергә кешеләр калсын өчен. Бу да дөреслек. Тик ике генә яклы түгел, күп яклы дөреслек бу. Ул чынлыкта һәркем өчен файдалы, халык өчен дә, дәүләт өчен дә. Шул ук вакытта үзе җинаят. Кемдер үз язмышын корбан итәргә мөмкин. Дөреслек. Менә нинди катлаулы нәрсә икән ул. Ә мин аның бер генә ягын белгәнмен. Сафуан абзый бераз күтәрелебрәк ятты. Мин аның мендәрен кабартыбрак өскәрәк күтәреп куйдым. Син, диде ул, мылтык тотып көрәшергә саңа калдың хәзер. Син баяннан айырылма, музыкадан. Мылтыкны мин барып алмадым. Аның миңа кирәге юк. Тик музыкадан да айырылдым инде. Афу ит, диде Сафуан абзый, ишетелер-ишетелмәс. Бу турыда ул бүтән сүз кузгатмады. Ләкин мин аның ни өчен гафу үтенүен аңладым. Кирәк чакта киңәшче, ярдәмче була алмадым дигән сүзе иде бу аның. Нишлексең? Төзәтеп булмас бит хәзер. Миңа тиешле сүзләрнең әйтелеп беткәнлеген сизеп, саубуллаштым да чыгып киттем. Икенче көнне кич белән тагын килгән идем, инде күрә алмадым. Аны самолет белән шәһәргә озатканнар. Һәм мин аның терелмәсен эчке бер сизенү белән сизенеп, нәрсә уйларга да белмичә таркау күңел, бәйләнешсез һәм җавапсыз сораулар, уйлар белән кире өйгә кайтып киттем. Бу югалту моңарчы таныш булмаган иң буталчык һәм иң авыр кичерешләр тудырды. Сафуан абзый дөньядан китте. Хәзер аның язмышы минекеннән яхшырак төсле тоелды. Бүген мин аның урынында самолетта соңгы кабат очкан булсам, бәлки үземне бәхетлерәк хис итәр идем. Әхсән Баянов. Яшьлегемне эзлим. Дүртенче бүлек. Шулай. Калдым бер үзем. Яратусыз, максатсыз, ышанычсыз. Шул көнне аңладым. Югалырга мөмкин булганның берсе дә калмады миндә. Иң авыры киләчәкнең кирәге калмады. Нишләргә? Хәзер кемгә киңәш сорап барырга? Әнигә мин шул ел ярым эчендә баштан кичкәннәрне сөйли алмыйм. Ул миңа бер ни әйтә алмый. Мине хәзер бер нәрсә кызыксындырмый. Шуңа күрә элеккеге 1000 сорауны конкрет бер сорау алыштырды. Бердән бер сорау. Башны кая куярга? Мин кайбер җанварларның ничек үлүен беләм. Йорт хайваннарыннан мәче һәм этләр үлүен күзәткәнем бар. Үләр вакыт җитүен сизсәләр, алар югалалар. Өйдән ерак китәләр. Үзләренең газаплануларын күрсәтмәс өчен каядыр чит җиргә китеп ылагалар. Кеше өчен дә матур үрнәк түгелме соң бу? Хайваннар иленнән дә әйбәт үрнәкләр килә бит ахрысы. Әйе, карар әзер. Кая да булса китәргә дә, һәм мине инде пароход алып та китә. Аннан соң товар ташучы поездга утырам. Кая? Кавказга. Әйе, Лермонтов геройлары янына. Кырыс чынбарлыктан
хыял иленә. Бүтән барыр җир, бүтән максат күрмим. Бәлки чынбарлыктан шул юл белән котылырга, бөтенләй башка җиргә, материаль кысанлыктан идеаль киңлеккә чыгарга, демон төсле күктә, тау түбәләре буйлап сәяхәт итәргә мөмкиндер. Кавказ таулары буйлап чабам. Тик сихерле канатларда түгел, әлеге чын поезд түбәсендә. Шагыйрь гомере шикләнгән Машук тавын күзәтәм. Лермонтов исеме бирелгән капканы карыйм. Шуннан узаргамы, узмаскамы, уйланып торам. Уссам, тегендә, арырак, анда мине дә үлем сагалап ятадыр. Әйе, миңа да шунда барырга кирәк. Һәйкәл, обелиск. Бөтен уйны ирекне кысып, әйләндереп алган тупас чылбырлар, аларны шагыйрь үзе дә күреп белеп торган, минем дә хәл аныкыннан яхшы түгел, бәлки начаррактадыр. Чөнки мин үземнең күзгә күренми торган чылбырлар белән уратып алынганымны сизәм. Кычкырасым килә. Кемгә, кайчан, нәрсә дип кычкырырга белмим. Тирә-якта сагыш кошлары. Алар үлем ярасыннан газапланып, яңгыр астында кыйнып яткан Мишельне күреп торалар. Аңа нәрсәдер әйтәләр. Ә миңа бер сүздән дәшмиләр. Мин аларның телен белмим. Миңа тагын да кыенрак. Шагыйрь баскан ташларны чамалап Пятигорск буйлап йөрим. Подкумык шавын тыңлыйм. Нәрсәдер ишетәм дә бугай, тик аңламыйм. Йөрәк авыртып кысыла. Юк, барыбер аңламыйм. Үзем ишетергә теләгән киңәшне ишетә алмыйм. Елга буенда гына базар икән. Ул минем өзелеп ашыйсым килгәнне искә төшерә. Үзем күрә алмаган чынбарлыкка кайтара. Димәк, мин эзләгән дөньяның капкасы монда да бикле. Бу тормышны мәңгелек белән куша торган юллар юк. Аларны кемнәр генә таба, кемнәргә генә ачыла икән ул дөнья, белмим. Поездга, электричкага утырам. Минеральные воды ягына. Дерматин белән тышланган йомшак креслолар. Мондыйны гомеремдә дә күргәнем юк. Бу ахрысы мин эзләгән күренеш. Тирә-ягымда матур-матур киенгән кызлар. Аларның кайсы Мэри икән дә, кайсысы Вера икән. Мин аларны танырга телим, күзләренә карыйм. Аларда кайдадыр күргән кешеләрен төсмерләгәндәй миңа карыйлар. Тик бу бәхет тә озак дәвам итми. Контролер билет тикшереп мине дөньяга тагы кайтара. Минем билетым юк. Тагын нидер әйтә, ә мин ишетмим. Урынымнан кузгаласым, бердән-бер ләззәтемнән, менә бу күзләрдән, хыялдан аерыласым килми. Шулай утыра бирәм. Инде хыял белән яшәргә дә ирек юк. Контролер миннән ни өчен билет алмыйсың дип сорады булса кирәк, ә мин туп-турысын әйтәм. Акчам юк. Кызлардан шикләнепме, ул бик йомшак сөйләшә. Ичмаса бу вагонда утырма, әйдә, башка вагонга дип пышылдый. Мондый әйбәтләп әйткән сүзне күптән ишетмәгәнгә күрә, буйсынырга, аның артыннан атларга мәҗбүр булам. Ә күзләр һаман карыйлар. Сизәм, алар минем арттан гаҗәпләнеп һәм кызганып карап калдылар. Алар белән сөйләшергә, шаярырга миңа нәрсә камачаулады соң? Мине бу дөньядан нәрсә аерып тора? Башкалардан кимме мин? Ни гаебем бар минем? Минеральные воды. Озакта үтми, поезд мине прохладныйга китереп ташлый. Кая барырга тиешмендер, белмим. Мине монда бер нәрсә генә борчый. Ничек тамак туйдырырга? Базарга киләм, бернинди өмет юк, ичмасам күз белән булса да ашап торам. Пирожоклар, ипи, пешкән бәрәңге, тавык ите. Аш казанын көзән җыера, авыртуга чыдый алмыйча читкәрәк китеп киоск кебек нәрсәгә сөяләм. Күпме торганмындыр, бер мәлне күрәм, минем яндагына прилавка алдына басып, юан гына бер хатын аш сатып тора. Чыная кәтле генә балчык чүлмәккә салып аш бирә. Ашагач кына түлиләр. Әллә фасоль, әллә борчак ашы, исе борынга ук килеп бәрелә дә йөрәкне чеметә. Кесәдә бер тиен акча юклыгын белсәм дә чиратка басам. Менә чәшкә хәтле кечкенә генә бер чүлмәк белән миңа да аш бирәләр. Читкәрәк китеп, ике кабуда чүлмәкне ялт иттерәм. Әллә фасоль, әллә борчак ашы, төшенмим. Хәзер нишләргә? Тагын берәрне салдырып алыргамы, әллә качаргамы? Качсаң була булуын, мине бөтенләй оныттылар. Хуҗа хатын башкалар белән мәшгуль. Тик ташлап китсәң, кешенең чүлмәге жәл. Әйдә, әрәм булмасын, прилавкасына илтеп куйым. Шулай эшлим дә. Мине сатучы хатын исенә төшерде дә, нечкә тупас тавышы белән чинап кычкырды. Акчасын кем түләр?
Хәзер дип кесе актарган булып 1-2 минут вакыт уздырам да, ник икәнен үзем дә абайлап бетермәстән торып йөгерәм. Вокзал ягына. Тотыгыз, тот! Хатын шушка кебек шыелдый. Ирләре читтә тәмәке тартып аларны саклап утыра икән. Онлап ир кеше мине куа килә. Гаҗәп! Киң базар мәйданы буйлап мин шабам, алар шаба, мин шабам, алар шаба. Нәрсәдер акыралар. Күрәм, вокзал ягыннан бер милиционер минем каршыга йөгерә. Тукта, курыкма. Ишетәсеңме, курыкма. Кил минем янга. Вокзал янына җитәрәк, мин аның янында тукталдым. Тегеләр дә килеп җитте. Хәер, мин бу бәндәләргә караганда тизрәк йөгерәм икән. Алар симез, авыр, мин хәзер кош кебек, җип-җиңел, аларның мине тотачаклары юк иде. Туктагач, йодрыкларын уйната минем өскә эт өере сыман ташландылар. Бер-икесе җыпып та алды, җавап кайтарып өлгермәдем. Тик милиционер тегеләргә каршы сугыша башлагач, өркеп чигенделәр. Йомылышып, кайсы якка таралдылар. Милиционер минем белән вокзал залына чаклы ияреп килде. Монда минем юлда танышкан иптәш малаем калган иде. Тиенчеккә охшаган бер нәрсәмне аның янында калдырган идем. Менә мин шушында, диде милиционерга әле һаман да тынычлана алмыйча көчкә тын алып. Бу кем, диде ул һәм егет каршысына килде. Бүген генә таныштык. Юлда йөгерүдән ярсыган милиционер шул ук тиз хәрәкәт белән егетне якалап торгызды да яңаклый ук башлады. Тегесе: "Ни өчен кыйныйсың?" дип кычкыра. Милиционер: Синме бу? Тагын килеп чыктыңмы? Яңа шайка җыясыңмы? Күземә чалынма. Күрсәтермен мин сиңа", дип тегене тукмап озатып та җибәрде. Әллә кузгалган ачуын шулай егетне суккалап басты инде. Алай дисәң, ник минем үземне бәргәләмәде? Мин сәбәбен беләм. Гаебем бар, риза булып торыр идем. Ул һич гөнаһсыз кешене рәнҗетте. Ник? Мин моның сәбәбен аңлый алмыйча баш ватам. Егет китүгә, милиционер елмаеп та җибәрде. Тегеләр сине изеп ташлыйлар иде бит. Син шундук минем янга киләс урынга миннән дә качасың. Ник курыктың син миннән? Милиционер бит. Ха-ха. Син начар милиционерларга туры килгән. Аңлыйм, жәл. Мин җавап бирмәгәч, тагы үзе сүз башлады. Син ничек? Туйдыңмы? Юк. Ничәне ашадың? Берне. Күбрәк ашыйлар аны. Ашагач. Барыбер үзләренә дә харам ризык, спекулянтлар. Тәмам, туйдык инде без алардан. Милиционер иң якын дус кебек минем хәлемне, каян килүемне, кем икәнлегемне сорашты. Соңыннан гаҗәпләнеп карады. Тормыш авыр дип бу якка килеп чыктыңмы? Әйе, дурак син. Мин эндәшмәдем. Ләкин дусларча әйтелгән сүзгә ачуым да кузгалмады. Ул миңа иркәләү сүзе булып ишетелде. Йөзендә борчылу, сизеп торам, минем язмыш өчен кайгыра. Хәзер нишләргә уйлыйсың инде, диде ул, шул кайгыр тулы кыяфәт белән. Белмим. Мин синең урында булсам, хәзер туган өемә кайтып китәр идем. Анда миңа берни юк. Иң мөһиме, хәзер ачтан үлмәскә кирәк. Аңладыңмы? Туган җир ул, ни әйтсәң дә, үз анаң. Мондый чакта аннан да якын иткәнен таба алмассың. Мин укырга, кешечә яшәргә телим. Алайса бигрәк тә. Монда сине кем укытсын? Син кемгә кирәк? Стипендия ул нигә җитә? Аны ала башлаганчы ничек яшәмәкче буласың? Эшкә керергә мөмкин. Милиционер кулын ук селтәде. Шулай булгач, соң бит. Бу якларны бит фашист таптады. Талады, хәзер җимереклек, хәерчелек. Үзебез сезнең ярдәм белән аякка басабыз. Балачага кияте искә төште. Куркаклыгыннан тәмам туеп, йөдәп, күл буена суга батырга килгән куян, үзеннән куркып суга сикергән баканы күргәч, миннән дә куркаграклар бар икән ишәле. Булай булгач, миңа шөкер итәргә дә мөмкин дип үлмәскә була. Мин дә шундыйрак хәлгә калдым бугай. Без сездән дә кыенрак яшибез диләр миңа. Милиционерның күзләренә туп-туры карап гаҗәпләнүемне сиздердем. Аптырашта калуымны төшенгән акыллы зәңгәр күзләр мине тынычландырырга тырыштылар. Башны игән хәлдә юатулы сүзләр ишеттем. Син ул хәтле быегып та китмә, иптәш. Бу вакытлы хәл. Әйтәм ич, менә туган җиреңә кайтып, бераз ис ал, ныгы. Аннары укырсың, кеше булырсың.
Көту тактик алым ул. Сугышта да, тормышта да кирәк була. Өйгә кайтырга. Хәзер акчам юк минем. Беләм. Ничә көнлек юл? 6 көндә кайтып җитәргә була. Менә алайса, диде милиционер һәм кайгысы беткәндәй җиңел сулап кесәсенә тыгылды. 60 сум акча сиңа. Көненә бер тапкыр ашасаң, җиткерерсең. Килештекме? Миңа хәзер нәрсә әйтергә кала? Күзгә карап дөреслекне әйткән бу кеше хаклы. Ул минем кесәгә акчасын үзе үк такты да кабатлап әйтте. Я, килештекме? Килештек. Инде кузгаларга да ярый дип торганда, башка тагын сорау килде. Нишләп әле мине кыйнамадыгыз? Бер танымаган кешене шушылай озатасыз. Милиционер яп-якты күзләре белән тагын елмайды. Крамскойның Христос в пустыне дигән картинасын беләсеңме? Юк, белмим. Белмәсәң, бел син аны. Мин сине узак күзәттем. Нәкъ шуның төсле уйланып утыруыңны күрдем. Жуликлар уйланып тормыйлар. Әшәке кешеләр уйланса да андый булмыйлар. Кара әле син ул картинаны. Ярар, карармын. Әңгәмә шуның белән төгәлләнде. Ул минем аркамдан какты һәм китеп тә барды. Хәерле юл, браток. Ярты сәгатьтән поезд мине яңадан төньякка таба очырта иде инде. Шит җирләр хәтердә ничектер биеклек рәвешендә калган. Ихтимал, таулы урыннарда йөрү шулай тәэсир иткәндер. Ә биектә куркыныч, егылып төшсәң, сөякләреңне дә җыярлык түгел. Ә мин туган җиргә кайтып егылдым һәм исән калдым. Аннан да ышанычлырак урын юклыгына инандым. Туган җир. Ничә кабат кайтып егылдым сиңа мин үз гомеремдә? Ничә кабат? Ничә кайтсам да кабул итәсең. Шуңадыр күңел үзен монда тынычрак хис итә. Кайткач та беренче ишеткән хәбәр шул булды. Сафуан абзыйны җирләгәннәр. Әлбәттә минем өчен яңалык түгел бу. Шулай булачагын сизеп киткән идем ич. Снарядлар яумый, ләкин кешеләр үлә. Сугыш дәвам итә. Геройларсыз, романтикасыз. Әхсән Баянов. Яшьлегемне эзлим. Икенче хәбәр, анысы менә минем кулда. Ленадан хат. Көтеп яткан. Хатны ачырга ашыкмадым. Өстәл артында якын килешәк турында баш ватып утырдым. Ихатага чыктым, бакчага кирдем. Җәмгыятькә нәрсә дә булса бирмисең икән, синең аңардан үзеңнең дә таләп итәргә хакың юк. Дөрес сүз. Килешәм. Дөресрәге килешәм һәм килешмим. Ни өчен? Җавап әзер түгел. Бакчада орлыктан тишелеп чыккан алмагач үсентеләре бар. Күптән аларны күчереп утыртырга вакыт, әмма кемнең дә кулы тимәгән. Алар рәтләп үссеннәр өчен берәү кайгыртырга тиеш. Ни өчен шул берәү мин түгел? Димәк, үсентеләргә урын сайларга кирәк. Бу урында элекке бакчаны бетереп бәрәңге утырта башлаганбыз. Бәрәңгесез көн юк. Әнә тегендә өй түрендә күпме җир буш ята. Шунда киртә корып, ник бакча ясамаска? Иске мыска агачлардан көн озын киртә тоттым. Икенче көн алмагачларга урыннар казый башладым. Көзге кояш үзенә күрә җылыткан була. Тирләп маңгайларны сөртеп куям, үзем эшлим, үзем уйланам. Бу агачларны күчереп утыртмасам, су сипмәсәм, терлек ашамасын өчен хәстәрен күрмәсәм, кыйма тотмасам, алардан нинди уңыш көтәргә мөмкин? Җимеш бирми дип аларны тиргәргә кемнең хакы бар? Бакча гына түгел, басуда шулай. Ашламагач, карап үстермәгәч уңыш юк. Ә миннән уңыш көтәләр. Өй янында тәрәзәләргә каршы бакча барлыкка килде. Алмагачлар үсәр, шымыртлар. Алардан рәтле җимеш көт инде син. Ялганмаган агачлар, вакытында кул җитмәгән. Хәзер соң инде. Шулай да үссеннәр. Әче булса да җимеш бирсеннәр, безнең кичерешләр әчелеге аларда калсын. Кемнәрдер аны татып караячак бит әле. Татып карарлар һәм ихтимал безне дә аңларлар. Кесәдә хат һаман йөри. Лена хаты. Таушалып биткән инде, ә минем ачканым юк. Нәрсә язуы мөмкин икән? Ачсам, романтик рухта язылган төче сүзләр укыйм.
Әнис бәгырем. Син минем белән серләреңне бөтенләй уртаклашмый башладың. Мин моның сәбәбен аңлыйм әлбәттә, ләкин чарасын таба алмыйм. Мин сине һаман үз янымда гына тотар идем, иң ышанычлы киңәшчең булыр идем. Тик син моны теләмәдең һәм теләмисең. Синең күңелең башкада иде һәм хәзер дә тынычлана алганың юк. Шулай да мин сиңа ачуланмыйм. Теләсә ничек кенә булса да, әллә нинди авыр хәлләрдә калсам да, барыбер мин сине яратачакмын. Сине миннән беркем дә тартып ала алмас. Сине көтеп арагач, үзеңне эзләп авылыгызга килгән идем. Син инде киткәнсең икән. Кая, ни өчен? Синең миңа бу хакта әйтерлек тә якынлыгың калмагандыр шул инде. Яратуыңны таләп итмим. Гади дус, таныш буларак, үзең хакында белдерүне дә хәзер артык күрәсеңмени? Син бу хатны укый алырсыңмы, белмим, минем өчен барыбер. Миңа эштә җыйналган ярсуымны тышка чыгарырга кирәк. Бары шуның өчен генә язам. Чөнки язмыйча булдыра алмыйм, түзә алмыйм. Авылыгызга килгәндә, ормандагы үзебез генә белгән кайчандыр янында үзебез кичләр уздырган каенга синең исемеңне уеп яздым. Каенның яралары төзәлгәч тә, ул исем барыбер танырлык булып калачак. Ул исем минем күңелдә дә үзенең изен җуймаячак. Аерылсак та, бөтенләй очрашмас булсак та. Хуш, минем бәхетсез мәхәббәтем. Лена. Хат, бер карасаң, йөрәк каны белән язылган. Анда үлеп баручы мәхәббәтнең соңгы әче зары ишетелгән сыман тәэсир итә. Икенче минутта әллә ничек ышанмау, шик туа. Бу сүзләр аның йөрәгеннән чыккан сүзләр түгел, күпләргә таныш гомуми сүзләр, ятланган фразалар төсле тоела. Ләкин бер нәрсәгә ышанам. Ул инде өметен өзгән һәм башкалар белән чуала башлаган. Бу җылы сүзләр мине рәнҗетмәскә, хәлемне җиңеләйтергә тырышудан гына язылган. Кирәкмәгән төшелекнең шулай максаты була. Моны гына аңларлык хәлдә бит әле мин. Шушы кырыс нәтиҗәне раслар өченме, шикләнү тойгысын басарга теләпме, үзебез генә белгән теге каен янына ашыктым. Шигем монда тулысынча өстенлек алды. Анда минем исем язылмаган. Каен тузы чип-чиста. Ленаның кулы бөтенләй кагылмагандыр да бәлки. Эх, Лена, мәхәббәт турында. Үлемсез мәхәббәт хакында сөйлисең бит. Исемемнең синең күңелдә күпме сакланачагын инде ахырынача төшенгәнмен ич. Я, хуш инде. Мин сиңа ачуланмыйм. Минем сиңа бернинди дәгъвам юк. Аерылсак та, бөтенләй очрашмас булсак та. Минем белән бер нәрсәдә чыкмасына ышангач, үз тормышың хакында уйларга тиешсең. Ниһаять. Шулай да безгә тагын очрашырга туры килде. Ишкарга кино килгән иде. Авылда сирәк була торган вакыйга бу. Бар мин ничек каласың? Караңгы күптән төшкән. Халык клубка шулай һаман соң җыела. Мин барып кергәндә алдагы урыннарның күбесе буш иде әле. Ни өчендер арттагы урыннарның берсенә утырдым да, тагын бер кешелек урын калдырдым. Әллә Лена өчен? Гаҗәп. Лена. Азакламый керерсең. Гадәтеңчә якты итеп бер елмаерсың. Нечкә җиз калай тавышың белән көләрсең. Бәлки бераз күңелдә күтәрелеп китәр әле. Белмәссең. Кергән бер кешегә күтәрелеп карыйм, уңайсызланып караганымны сиздермәскә тырышам. Шулай азакка хәтле диярлек көткәч, күңел сине күрергә ашкына башлады. Теләк ярсынуга күчте. Без һәр вакыт шулай үзебезне үзебез нәрсәгә дә булса ышандыра алабыз, алдый алабыз һәм кичерә башлыйбыз. Кино башланырга санаулы минутлар гына калды. Урамда мотор гөрелди башлады, пленка тәгәрмәчләрен аппаратка якын китерделәр, берсе әнә куелды да. Ут сүнәр һәм шул минутта ишектән син күрендең. Йөрәк шатлыгыннан сикереп дөпелдәп куйды. Син күрсен өчен мин урындыгымнан торып бастым. Менә күрерсең дә, таныш елмаюың белән син елмайдың, башыңны түбән идең һәм алга таба атлый бердең. Синең арттан тагын бер кеше, ир кеше килә иде. Нишләп мин аны күрмәгәнмен әле? Менә ул сине култыклап алды. Нинди чибәр хатынны эләктердем бит дигән сыман, гырур гына басып, алдагы рәтләрнең берсендә сиңа урын тәкъдим итте һәм ут сүнде.
Экранда ниндидер сүрәтләр барлыкка килә, кемнәрдер нәрсә хакындадыр сөйләшәләр, бәхәсләшәләр, тиргәшәләр, сугышалар. Мин аңламыйм. Нәрсә соң бу? Лена, кем белән син? Аңладым. Якында гына берәү күршесенең колагына иелеп пышылдады. Лена кияүгә чыккан. Әйе, ул кияүгә чыккан. Табигый, минем аңа бернинди дәгъвам юк. Ул шулай булырга тиеш. Ниһаять, бер вакыт хәл үзгәрергә, төгәлләнергә тиеш ич. Бары шул гына, бик примитив дәрәҗәдәге табигый хәл. Ник син шушы хәтле югалып калдың? Сиңа нәрсә? Кино бетте. Кешеләр кузгала, мин дә ниндидер инстинкт белән кузгалып киттем. Төнге караңгы урамнан ялгызым гына барам. Япа ялгыз. Менә шушы минутта инде мин чынлап та ялгыз. Кап-караңгы. Мине үзебезнең авыл кешеләре утыртып кайттылар. Нәрсәдер әйтәләр, ишетмим. Эндәшеп җавап ишетмәгәч, кул селтәделәр бугай, бөтенләй сүз кушмас булдылар. Үзара юл буе гәпләшеп, бәхәсләшеп, көлешеп, тиргәшеп кайттылар. Сүзләре колакка кермәде. Үз хәлемне соңыннан тикшереп карагач, мин тагын бер ачыш ясадым. Күңелен белән аерылышырга, һәр минут әзер торсаң да, яратмасаң да, һич нәрсәгә дәгъва итмәсәң дә, үзең белән бәйләнештәге кешеңнән аерылу барыбер фаҗига. Син аны барыбер көнлисең. Үзеңә кирәк түгел, читләргә бирәсең килми. Кеше күңеле бөтен дөньяны кычарга омтыла. Һәр вакыт шулай. Һәр кем шундый. Сынап карагыз, әгәр ышанмасагыз. Уйлап карагыз. Кешегә бер вакытта да җитеп туктамый. Тора-бара үзем өчен бер нәрсәне ачыкладым. Әйтерсең, мин озак кына вакыт авырып яткан һәм хәзер терелеп урамга чыкканмын. Югалтулар ачысыннан һәм ихтиярымны бәйләп торган ярыйсы ук азгын мәхәббәттән терелеп чыгуым иде бу. Авылны, үз хәлемне шунда үз төсендә күрә алдым. Сугыш дәвам итә. Сафуан абзыйлар гомерләрендә кызганмый син? Дезертирме? Хакың юк бу көрәштән читләшергә. Сафуан абзый юк. Бер кеше кимеде. Буш урынны кем алырга тиеш? Үз хакыңда гына кайгыртырга хакың юк. Сафуан абзыйың Килмитов үзе өчен үлмәде. Хакың юк. Йөгән тоттым да иртән иртүк атлар утарына кирдем. Миңа Ганията дигән кара туры атны бирделәр. Тояклары чабата кебек җәелгән, яндырганнар. Яхшы ат идең шул син дус. Ашарат янмый ул. Кешеләрдә шулай. Әйдә, яңадан яши башлыйбыз. Безгә үзебезнең нәрсәгәдер сәләтле икәнебезне күрсәтергә кирәк хәзер. Атым уйчан, акыллы күзләре белән карады да, миңа риза дигәндәй башын иде. Камыт кидерә башлагач, аның муенында күкрәк янындарак чәйнек капкачы хәтле суелган урын, җәрәхәт күренде. Камыт дигән иде атка. Кемгәдер җансыз кешегә туры килгән. Шактый вакыт азапланып, камыт бияте аркылысына җәрәхәттән өстәрәк туры китереп, сәнәк сабы юанлыгында тегелгән чүпрәк бәйләдем. Хәзер яра төзәлергә тиеш. Шулай, мажар җиктем дә, сәлам тавыягы басуына көлтә ташырга киттем. Көлтә дип искерәк гадәт буенча әйтәм. Ул чакта ашлыкны көлтәләп торырга вакыт җитмәгәч, чабып кына ияләр идем. Кара торы дустым белән кара көзгә чаклы ул басуларның аркылысын, буен күп кичәргә туры килде безгә. Кырда кар ята инде, ләкин ашлык һаман сугылып бетмәгән. Бызланып каткан шүмәләләрне көч-хәл белән куптарып тиебез. Ындыр табагына йөк китерәм. Халык ялга туктаганмы, учак янына җыйналган. Хәбир аларга газета укый икән. Мине күрүгә каршыма атлады. Үзенең авыз кулакта. Менә синең мәкалең чыккан. Йөк өстеннән сикереп, аягымны сындыра яздым. Шынмы? Менә ул тагын газетаны миңа тоттырды. Каярада язып ташладың әле син аны? Йотылып укыйм. Әйтерсең, күңелдә еллар буе йөргән авыр уйларны мин түгел, газета үзе миңа сөйли. Авыл кешесе үз хокукларын үзе белеп җиткермәсә, аңлатырга, көн сайын аңлатып торырга кирәк. Шәйми Ишмөхәммәтов кебек баш-баштакчылар аның өенә бер сәбәпсез кирип, тентеп йөрмәсен. Колхозчы, әгәр гаебе юк икән, куркып яшәмәсен. Үзенең бүгенге тормышның хуҗасы икәнен белеп яшәсен. Ну, малай, баяныңны да юллап алдың, үзен дә җиңдек. Хәзер ул милиционер түгел икән инде. Йөрәк бар икән үзеңдә. Минем йөрәк нәрсә?
Аларның фәлсәфәләре җиңелә. Фәлсәфә дип мишәрәттең инде, диде Хәбир. Һәм мин аңа текәлеп карагач сүзен бирде. Бер ай чамасы элек миңа да килгәннәр иде. Кемнәр? Районнан бүтән өйләргә дә кергәннәр. Нәрсә әйттеләр? Шәйми турында сораштылар. Син дөресен әйттеңме? Нәрсә әйттең? Синең баянны хаксыз алганын. Үзең? Безгә гел килешеп кенә яшәргә кирәк булган икән. Хәбирнең йөзендә үкенү төслерәк борчылу сизелә иде. Каты бәрелмәдем. Ялгыштык шул бераз дидем. Шул вакыт минем иң кирәклесен белмәвемне чамалап күрәсең, ул бераз дулкынланып сорады. Шәйми кем булып чыкты? Беләсеңме соң? Карак булып. Дөрес, ишеткәнсең икән. Башта уктыр әле. Синең хат буенчадыр әле. Уфада тотканнар. Юк, мин монысын белмидер идем әле. Сизенә генә идем. Үз гомеремдә беренче тапкыр чит кеше бәхетсезлегенә сөенеп кычкырып ук җибәрдем. Булды! Булай булгач яшибез, күрәрсең. Яңа ачыш. Бүрене тәкки үтердем бит. Мылтыксыз да ата алам. Минем бүтән коралым бар. Миннән аны беркем дә тартып ала алмаячак. Миңа хәзер дөньяда яшәү куркыныч түгел. Мин беркемнән, бер нәрсәдән дә курыкмыйм. Мин кеше. Күрдеңме, Хәбир? Сез минем бирданканы юкка гына талап алдыгыз лабаса. Ничек тагы талап алдыгыз? Хәбир, мин барбер беләм, сизенәм. Баян хакында әйткән кебек мылтыкны да Шәймигә син әйттең бит. Ашлык белән булган теге хәлдән соң. Син бит Шәйми белән бәйле идең. Син ни сөйлисең? Ярый инде, гафу итәм мин сине. Мин сиңа ышанам. Кеше булачаксың әле син. Шунда ул миңа өлкән кешегә караган төсле, бераз гына каушаган, ялган төслерәк карап торды. Һәм барында аңлагандай башын түбән иде. Бу аның белән соңгы сөйләшүебез булды. Озакламый аны армиягә алдылар. Алда җиңеллекләр күренми иде әле. Алда иң авыр 46-нчы ел. Тик теләсә нәрсә булса да, мине куркытмый инде. Физик авырлыкны җиңә беләм мин. Күп кичердем. Үземчә яшим. Байрагым кешелеклелек. Әхсән Баянов. Яшьлегемне эзлим. 5-нче бүлек. Шулай берничә елдан соң. Төн. Узганнарны баштан кичереп, бакчада ятам. Капкадан кемдер кирде бугай. Әнис абый. Мине кемдер уята. Мин йоклыйммыни әле? Әллә булар истәлекләр түгел, авыр төшкенә булып чыктымы? Юк, артык мавыгып китүдән генә үз яныма килүшене сизми калганмындыр. Ул минем янда уктыра икән. Кем син? Мин Җәүдәт. Таныдым. Ул 11 яшьлек бала, Сафуан абзыйның кече улы. Ачык, яңгырашлы, нәзек тавышын тыя төшеп миңа эндәшә. Тавышы, сөйләшүе әтисенекенә охшар ахрысы. Нишләп йөрисең төнлә, Җәүдәт? Мин түгел, анда бер кеше килде, диде Җәүдәт, акланырга тырышкан төсле. Кайда, нинди кеше? Бездә сине күрәсем килә ди. Кем соң ул? Белмим, беренче күрүем. Әйдә тор инде, Әнис абый. Мин аңа нык кирәк булдым икән. Түлисе бурычым бар ди. Кем булыр икән ул? Баргач үзегез сөйләшерсез инде. Нишләмәк кирәк? Йокларга язмагандыр инде бу төнне. Кузгалырга туры килә. Һәм мин торып киенә башладым. Син минем кызыклы төшемне бүлдердең, Җәүдәт, димен уенышыны белән. Эй, тыштагы керә ул. Барышлый, килүче кешенең тышкы кыяфәтен сораштырып, кем икәнен хәтерләргә, үземә бурычлы кешене искә төшерергә тырышып карыйм. Юк, хәтерли алмыйм. Миңа бурычлы кеше кем? Моннан берничә ел элек булса, айрым кеше түгел, миңа бөтен дөнья бурычлы. Аның белән күзгә күз карап сөйләшергә кирәк дияр идем. Хәзер әйтә алмыйм. Кызык. Абый, синең укуың кайчан бетә инде? 3 елдан. Узакка киттеме? Юк, кешеләр сөйләшә, зурайгач укыды диләр. Син үзең укыйсыңмы? Укыйм. Укып чыккач, үскәч, кем буласың инде? Минме? Әти кебек. Аның кебек булырга ярый. Син кем буласың? Синең әтиң кебек. Минем әти укымаган. Хәзер укымыйча аның кебек булып булмый. Заман үзгәрде. Килеп тә җиттек. Өйгә уздык. Эчке бүлмәдән тынык ут яктысы төшә. Әйдә, дип елмаеп ишек ачты Җәүдәт. Мин аның йөзендә хәйләкәрлек сиздем.
түр бүлмә ишеген ачтым һәм шул килеш тынып калдым. Анда өстәл артында шыжлап кайнап торган сары самавар янында Җәүдәтнең әнисе белән бер хатын-кыз утыра. Таратып җибәргән каштан чәчләр саргылт ут яктысы белән кушылып, бөтен өй эчен тутырып торалар. Мине күрүгә ул каушап күтәргән чәшкесен төшереп җибәрә язды. Лена. Нишләп йөрисең монда дидем мин, исәнләшергә онытып. Шактый тупасын дәшелде. Шит кеше белән булай сөйләшергә ярамый билгеле. Ник? Килергә ярамыймыни дип сорады ул, гаебен аңлаган кыяфәттә. Таныш, җиз тавыш. Елмаюы башка бугай. Анда нәрсәдәндер курку сизелә кебек. Ярый, мине чакыртмаган хәлдә. Лена кузгалды. Минем сиңа әйтәсе сүзләрем бар. Соңгы кабат. Мондый вакытта мин нишләргә тиеш булдым икән? Ихтимал, мин дөрес эшләмәгәнмендер. Хәзерге акыл белән шулай тоела. Ләкин Җәүдәт алдында, аның әнисе алдында Ленаны рәнҗетеп, сөйләшүдән баш тартып чыгып китсәм, мине аңламаслар. Алар мине гырбия, әдәпсез, тәрбиясез кеше кыяфәтендә күрерләр иде. Аннан соң хәзер Лена белән сөйләшүдән нәрсә югалтам әле мин? Бер нәрсә дә? Өйләнмәгән, ирекле икәнемне искә алсак, бигрәк тә. Шуларны уйлап, Ленага каты бәрелергә тиеш тапмадым һәм аның белән чыгарга риза икәнемне хәрәкәт белән сиздереп, салмак адымнар белән тышка юнәлдем. Шактый ара сүзсез киленде. Саз суын бүлеп ясалган буа өстеннән атлыйбыз. Су тыптын, тирә-якта куаклар, кышлар тавышы сирәк ишетелә. Төн уртасы инде, табигать ял итә. Бакалар да анда бер, монда бер генә аваз бирә. Алар үзләренең чиста тавышлары белән я теге якта, я бу төштә яман су бер ям сирпиләр. Без күрешмәгәнгә ничә ел инде, диде Лена, уйларымны бүлдереп. Мин тиз генә җавап бирмәгәч өстәп куйды. Үзең хакында сөйләр идең. Нәрсәсен сөйлисең инде аның? Теләмәсәң сөйләмә. Мин барбер беләм. Син нәрсә беләсең? Миннән аерылгач 5-6 ел авылда эшләдең. Эшләп укыдың, урта мәктәп бетердең. Хәзер университетта студент. Сиңа кем әйтте буларны? Мин синең һәр хәрәкәтеңне белеп торам. Яшерсәң дә. Нәрсә яшерим? Бөтенесе. Җавап эзләп тотлыккан арада Лена сүзне икенчегә борды. Син музыкадан аерылдыңмы инде? Нишләп әле син консерваториядә түгел? Алмыйлар. Хәзер укучыларга кытлык бетте. Консерваториягә керү өчен башта музыка мәктәбе, аннан училище бетерергә кирәк. Миңа 24 яшь. Беренче класстан башласаң, Алладан икенче бер гомер сорарга туры килер иде. Булай кем булып чыгасың инде? Белмим. Бер ара сүзсез торганнан соң Лена мине култыклады. Китикме? Монда әллә ни моторлык күрмим мин. Бака дуслар белән аерылышасы килмәсә дә, кузгалырга туры килде. Каршыда сазлыктан соң еш очрый торган урманлы тау. Сукмакларның берсе тау итәге буйлап, сазлыктан 5-6 метр чамасы арадан уза. Бераз килгәч тә Лена яшь агачка сөялеп, башын игән хәлдә тынып калды. Мин сукмакның икенче ягындагы агачка тотынып аны күзәттем. Ленаның кыяфәте яман су кайгылы иде. Мин аның мондый кичерешле вакытын беренче тапкыр күрәм. Тормыш өйрәтә димәк. Менә ул башын күтәрде. Мин аның күзләреннән атылырга торган яшь бөртекләрен күргән кебек булдым. Аның иреннәре нәрсәдер әйтергә талпындылар, әмма мин берни ишетмәдем. Соңыннан ул ишетелерлегрәк итеп әйтте. Нинди шәфкатьсез бу тормыш. Әлбәттә, бу сүздә минем өчен яңалык юк. Үземнең чирек гасырлык кына гомеремдә кайберәүләр бер гасырда күрә алмаганны күргәнмендер бәлки. Мин аңлыйм. Лена бу ачышны ничек ясады икән? Әле берничә ел элек кенә без үз кешеләрчә ни теләсәк шуны әйтә, сөйләшә ала идек. Теләсә кайсы җирдә бергә күренә ала идек, һәм безне беркем моның өчен әрли алмый иде. Хәзер карап торсаң, бер үк кешеләр. Арада күренер-күренмәс кенә сукмак, ләкин атлап чыгарга кыюлык җитми. Безнең дуслык әллә кайда еракта калды. Мәгәен Лена шул хакта уйлап әйткәндер. Бәлки сәбәп ул гына да түгелдер. Минем дөреслекне беләсем килде. Һәм шул хакта сорамыйча тыела алмадым. Син ник алай дисең? Барып чыкмады минем тормыш, әнис. Гадәтенчә, хәзер елый башлар дип көтсәм дә, бу юлы ул үзен мин күрергә күнеккәнчә тотмады. Үксемәде, әмма үз-үзен тотышында мин аның тирән яшерелгән, беркемгә дә әйтелмәгән фаҗигасын сизеп калдым.
Шын кешіріш һәр вакыт шулай тын була. Аның тирәнлеге, табигыйлыгы да шунда. Мин аңа якынрак килгәнемне сизми дә калганмын. Сез ирең белән аерылдыгыз? Юк, сүзнең ул юнәлештә бармаганын тоны белән ишарәләдем. Соң аерылышу нәрсә ул? Эт тормышы белән торгач. Эше, сугыша, юаш адәм ул. Аңлыйм. Эчми дә, сугышмый да, тынғылык та бирми. Үзлексез чәйнәшә, тиргәшә, синең исемне көненә 100 тапкыр кабатлап, мине иң түбән сүзләр белән хурлый. Өйләнгәндә белеп өйләнгәндер ич. Әйткәнсеңдер. Кылт итеп, клубта аларның минем алдан узып китүләре искә төште. Ул чакта нинди горур кыяфәтле иде ул ир. Белмичә, бөтен авыл шаулаганда шулай булгач. Хәзер башкача сөйли. Кичерә алмыйм ди. Шул кадәр туйдым, белсәң, шул кадәр. Яшь аралаш йөрәк ярсынуы белән өзгәләнеп әйтелгән бу сүзне ишеткәч, аны чынлап кызганыдан үземнең дә йөрәгем сулкылдады. Ярдәм итәргә иде. Ничек? Көчсезлектән җан әрнеде. Аерыл син аннан дидем, бүтән сүз тапмыйча аптырагач. Ә син алырсыңмы соң мине? Әлбәттә, мин монысын ук ишетермен дип көтмәгән идем. Үз-үзен кызгана белми бит кеше. Хәзер турысын әйтсәң, үпкәле инде ул. Мөмкин кадәр шитләтебрәк әйтергә кирәк, ләкин теләгәнемчә килеп чыкмады. Аны алдарга ярамавы башка килде дә, мин алмасам, кеше беткәнмени дидем. Ә миңа бүтән кеше кирәкми. Аннан юньлесе булыр дисеңме? Юк. Шушыннан начары да, шуннан рәтлесе дә юк хәзер минем өчен. Син булмагач, миңа барыбер, кем белән торсам да. Соң алай булгач, ник кияүгә чыктың? Бергә булмаган хәлдә дә мәхәббәт хакына бөтен гомерләрен багышлаган кешеләр бар. Мин шуны төшендем. Соңрак төшендем. Синең яхшылыгың үзеңнән аерылгач әйбәтрәк сизелә икән. Әгәр мин моны алдан белгән булсам, сүз таба алмыйча кузгалып киттем. Лена култыклап алып миңа иярде. Хәзер аны рәнҗетүдән куркып кулын алдым. Шактый тынлыктан соң тагын ул үзе башлады. Әйт әле дөресен генә. Син ни өчен миңа өйләнергә теләмәдең? Теге вакытта. Шын сәбәбен аңлата башласаң узакка китәр иде. Бу минем яшәүнең бөтен эштәлеге, принцибы белән үзеңне үзең һәр вакыт ихтирам итә алырлык хәлдә булырга тырышу белән бәйләнгән. Бу аның өчен кечкенә нәрсә төсле тоелуы бар. Һәм гомумән аңлармы әле? Мин аңа булай да авыр атмосфераны бераз гына җиңеләйтү нияте белән көлеп, шаяртып җавап бирдем, ләкин максатка ирешмәгәнемне шул минутта ук аңладым. Ни өченме? Өйләнгәч, син менә хәзерге кебек, минем янга килгән кебек, кемнәрдер янынадыр барыр идең ич. Шуннан курыктым. Бу сүзләрдә шаяруның шәүләсе дә юк. Ул чынлыкка туры килә. Дөрес, теге чакта мин моны уйламаганмын, әмма уйларга мөмкинлек булган. Сүземнең ничек тәэсир итүен Ленаның миннән кулын ычкындыруыннан сизеп алдым. Чынлап әйтәсеңме? Диде ул тукталып. Мин җавап бирми торгач өстәп куйды. Рәхмәт. Рәхмәт. Үпкәләвен бераз җиңеләйтү өчен мин аның кулыннан тоттым. Очрашканнан башлап беренче тапкыр. Лена ниндидер ымлык белән тиз генә гафу итмәячәген белдерде. Шулай да кулларының ут кебек кайнарлыгы һәм бөтен көченә җәһәт кысылуы миңа нәрсәдер сөйли иде. Сукмактан читкәрәк ялангарак чыктык. Инде бераз яктыра да төшкән. Биектә җил дә бар икән. Итәкләрен йолкып, күзгә күренми торган хулиган белән кызның ике куллап көрәшүен күзәтү кызык тоелды. Иңгер-меңгердә бераз читтәнрәк торып карагач, тагын бер ачыш ясадым. Ах, никадәр чибәр, кызыктыргыч икән син, Лена. Шундук башка бер мәзәк фикер килеп төште. Фәһимәгә мин ничектер һич тә мондый күзләр белән караганым юк иде бит. Ник шулай икән? Күзләренә карадым. Ул еларга җитешкәндәй, үпкәле караш белән карап торды да, кинәт минем муеннан кочаклап алды. Нәрсә өчендер ялыну, якын итү билгеләре мине бетереп алгандай тоелды. Ул куллары белән җилкәләргә сарылды, баштан сыйпады, күкрәккә башын куйды, аннары иреннәргә кытыклау төслерәк рәхәтлек бирде. Шул минутларда ул тагы миндә үзенә ниндидер җылы хис тудырды. Бүген мин синең ихтиярда. Аңлыйсыңмы син? Инде кайтыр якка кузгалдык. Бая килгән сукмак буйлап ул алдан атлый, мин читтәнрәк. Гаепле кешеләр сыман башлар иелгән. Барышлы Лена тез биеклегендә үскән сары чәчәкләрне үзгәләп, үртәләгәндәй атып бәрә дә, тагын өзә,
тагын ыргыта. Әллә сары чәчәкнең халыкта таралган билгесенә ышана инде. Сырарга онытылган, гафу ит. Укулар ничек барасың синең? Әйбәт, рәхмәт. Ярдәм итүче бармы? Мин аңа мохтаҗ түгел. Шулай да җиңел түгелдер. Анысы инде мин сиңа ай саен акча җибәрә алам. Рәхмәт. Беркемгә дә бурычлы буласым килми. Ә син беркемгә дә бурычлы түгелме? Әйе, бурычлы. Алар күп. Менә шушы тормышны безгә калдырган кешеләр. Буа янына җитәрәк Лена туктап калды. Моннан бераз гына элек булган борчулы төсе үзгәреп, яктырып китте. Әйтерсең, күптән түгел булган чәнечкеле сөйләшү аңа тәэсир итмәгән иде. Шулай да тиз үзгәрә торган җиңел холыклы кеше инде ул. Язгы һава кебек. Яңгыры, кояшы, яшене бозы барысы бергә. Укуың беткәч, диде ул һәм чын елмаю белән елмайды. Син зур кеше булгач, приемга килсәм, берәр үтенечем булса, ярдәм итәрсеңме миңа? Лена, миңа карата мондый иллюзияләрең һаман калдымы әле? Син минем кемлегемне тәки белә алмадың бит. Әхсән Баянов. Яшьлегемне эзлим. Менә хәзер дә ул очрашудан соң 10 елдан артык гомер узгач, шул хакта язып утырганда, анда башланган сүзне гомерем белән тагын да дәвам итеп уйланам. Минем гомеремнең яртысы шушы көнгә хәтле инде үземнең кешелек дәрәҗәмне бернигә карамастан саклап калу. Теләсә нинди кыен шартларда да төшермәү, үземнең минемне һәр төрле ялганнан, түбәнлекләрдән азат хәлдә тоту, горур шәхесемне раслау өчен көрәшеп узды. Зур дигән төшенчәне дан белән дә, югары постлар белән дә бәйләмим. Дәүләт күләмендә исеме булган күп кенә вакшыл, куркак кешеләрне беләм мин. Аларның иң зур осталыклары принципсызлык, демагогия. Бүген бер сүз сөйләсә, иртәгә ул аннан күз дә йоммыйча баш тарта, хәтта үз сүзләрен кабатлаган кешеләрне сыгылмалылык җитмәүдә, политикасызлыкта гаепли. Булар иң кечкенә җаннар. Кеше өчен шундый ахмаклар алдында, гәрчә язмыш шаярту аркасында бу үтмәс пычаклар зур йогынтыга ирешкән хәлдә булсалар да, аңлы рәвештә юхаланудан, ярарга тырышудан да зуррак мыскыллау бармыни? Мондый карашта торганда билгеле, үзеңә зыянны шактый еш эшләргә туры килә. Әгәр мин һич югында бер генә тапкыр шушы принцибымнан чигенсәм икән, ихтимал кешеләр арасында зуррак йогынтыга ирешкән, күбрәк эш башкарырга өлгергән булыр идем. Ләкин миңа андый уңышлар кирәкми. Үз алларында бил бөгүемне, туры гәүдә белән тормавымны көткән бәндәләр кызганыч ялгыштылар. Мин кайбер яшь ялагайлардан аермалы буларак, үземнең көнемә һич нинди яраклашусыз килдем. Бу яктан мин максатыма ирештем. Бу җиңү, намуслы җиңү. Намус һәм бәхет сүзләре барлык телләрдә дә ничектер бер төрле, охшаш яңгырлар төсле. Дөньяда иң зур фаҗига үзеңне ихтирам итү өчен хакың булмау. Лена олылыкны үзенчә аңлый һәм тормышның мәгънәсен ансыз да күрә ала. Башкаларның бүтәнчә уйлавын башына да китерми. Шуңа күрә мин аңа үзенчә гадирәк җавап бирергә тырыштым. Мин бер кайчан да зур кеше булмаячакмын. Менә күрерсең әле. Мин әйтте диярсең. Син барыбер күрерсең. Нәрсәдер бар синдә. Әйтәген алмыйм, минем абыйтысы син. Нәрсә, кабул да итмәссеңмени? Җүләрсең. Кабул да итәр идем. Кулдан килә торган булса, ярдәм дә итәр идем. Тик синең миңа карата өметләрең акланмаячак. Син аларны оныт. Анысы минем эш, диде дә ул, читкәрәк тайпылды һәм өстәде. Кара, ничек үзгәргәнсең син? Төсең бөтенләй икенче. Ямсызланган димме? Кызлар түгел, хатыннар ярата торган. Рәхмәт яхшы сүзеңә, дидем шаяртып. Ни өчендер хәтер калмады. Ул минем кулларны кысып тутты, күзгә туп-туры карап, башы белән артка буа өстенә тартылды. Әгәр мин ычкындырсам, суга аркасы белән төшәчәк иде. Хәзер син минем кулда, дидем мин ирексездән көлеп. Шуңа күрә курыкмыйм да. Ул яңадан турайып миңа атлады. Я, хуш, мин әйткәнне онытма. Мин сине барыбер яратачакмын. Мин бүгенге кебек үк гомер буе синең ихтыярда. Терес күпер буйлап ул үзе генә атлады. Минем күз карашын сизгәндер, әлбәттә, берничә тапкыр артына борылды. Җиз тавышы белән көлә-көлә җиңел адымнар белән су буендагы таллар арасына кереп югалды. Шул мизгелдә баштан уй узды. Лена бәхетсез.
Аныңча яшәп калган булсам, мин дә аның төсле булыр идем. Кара көннәремнең матур һәм бәйләнчек юлдашы. Я, хуш. Вакытлыча түгел, мәңгелеккә. Һәр аерылышу күңелне аз гына булса да яман суйты. Кайвакыт яратып кигән киемең тузгач та кыенлык белән ташлыйсың бит. Ә монда катлаулырак. Гомернең бер өлеше белән сабыллашырга кирәк. Ул чакта мин шундый хәлдә идем. Җәйдә акырынлап узгандай тоелды. Ниһаять мине тагын юл көтә. Тагын аерылу. Тагын яман су. Китәр көн. Чемоданны капка төбеннән читтәрәк үскән карт имән янына ширәмгә куйдым да туган өй белән хушлашырга тын калдым. Таныш хисләр, таныш кичерешләр, каршыдагы һәр кайын, һәр тал китмә, кал безнең белән ди төсле. Мәчет саклавындагы теге карт нарат миңа әтием туфрагын онытмаска, ташламаска куша. Саубыллашырга әни чыкты. Кулында баян көчкә күтәреп килә. Нигә алып чыгасың аны дидем мин, аның каршысына бара-бара. Алып китәсеңдер бит? Юк, миңа кирәкми инде ул. Нишләп алай дисең, балакаем? Гомергә яраткан нәмәң ләбаса. Яратсам да, мин чынлап та чын мәгънәсендә уйнарга теләгән идем, укырга. Туры килмәде иш. Ә үз эшчәннәр дәрәҗәсе миңа канәгатьлек хисе бирми. Шул вакыт әнинең сәерсенүле карашын күреп алдым. Нәрсә, аңлашылмыймы әллә? Баян ул минем яшьлегем. Ул кала инде шушында. Авыл калды. Инде басу юлы белән атлыйм. Күпмедер җир узылгач, уртасында үзем басып торган гаҗәеп киңлеккә хәйран булып уйга калдым. Кара инде бу иркен дөньяны. Нинди генә төсләр юганда. Алтын су иген, ям-яшел лүтсерна, шим кара сөрүле җир. Бу бит инде теге билчән һәм сарут белән күмелгән. Җил исә мамык бураны күтәрелә торган басу түгел. Мин укырга киткәндә шушы хәлгә килгән иде ул. Бу матурлыкта минем дә өлешем бар. Мин киткәндә сугыш дигәнем биткән иде инде. Сугыштагы төсле үлүләр биткән иде. Хәзер дә авырлыклар бар, киләчәктә дә булыр, кыенлыклар да, хаталар да, ләкин бу инде сугыш булмас, көрәш булыр. Юл читендә, ширәмдә кара туры ат шимшенеп йөри. Мин аны танырга итәм, син бит минем туры дустым. Ул башын күтәрде, таныгандай, исәнләшкәндәй пышкырып куйды. Атымны кысып муеныннан сыйдым, ә күкрәгендә теге җәрәхәт төзәлгән. Аның урынына ап-ак йон үскән. Медаль. Теге вакыттагы эшләр өчен бүләк улаңа. Минем дә бар шундый медалем. Тик күренми генә. Я. Хош. Якында гына кичкенә бер тракторда ниндидер бер кыз басу әйләнә, үлән җыйдыра. Аңа таба атлыйм. Иртәнге яктылыкны тагын да көчәйтә төшеп, кыз елмая. Косынкасы арткы яктан бәйләнгән, җилкәсенә бәрелә сугыла җилферди. Кем ул? Аны да танырга тырышам. Бер авылда айдан артык торып, мин аны күрмәгәнмен. Бәлки күреп тә игътибар итмәгәнмен. Туктагыз әле. Мин сезне таныйм ич. Мин дә сезне таныйм. Сез әни сабый диде кыз елмаеп, һәм тракторын минем турыда ук туктатты. Ә менә мин сезнең исемегезне хәтерләмим, ләкин кемгәдер бик охшатам. Сез гафу итегез. Мин сезне Хәтирә апага охшатам. Кызның баягы көләчлеге кул белән салдырып алынган мотор япма шикелле күз ачып йомганчы юкка чыкты. Сез минем әнине әйтәсез. Шулай шул. Ничек ул терелдеме? Кызның чырае тагын да караңгылана төште. Тракторның нәрсәсендер борып, шатырдатып җибәрде, гүләү кабат акырнайгач, тирән сулап уфтанып куйды. Үкенечле тавыш белән әйтте. Күпме врачка күрсәтеп карадык, файдасы тимәде. Ул исәнме әле? Юк. Үлде. Трактор кузгалып китте. Мин кызның җилфердәп торган кызыл явылыгына, чәчләренә, тулы, сәламәт гәүдәсенә карап калдым. Читтән генә күзәтеп торсаң, бу гүзәл кыз күңелендә шатлыктан, куаныштан башка берни дә юктыр сыман тоела. Ә якынрак килсәң, менә ул күкрәп уңыш бирергә әзер торган күмер төсле шем кара туфракны эшкәртеп йөри. Бүгенге басуның хаклы хуҗасы, матурлыгы әнисен алыштырган. Комбайн көткән быдай кырлары, сылы басуы,
Башларын аска игән көнбагышлар нидер әйтәләр, аларның ишетелер-ишетелмәс кыштырдавында ниндидер якты көйнең бер фразасы бар бугай. Менә ул ки колакта шыңлый да башлады. Тик кыюсыз тавышта гына өзелде. Аңа кара тупас тавышлар ябырылды. Рәхимсез шау-шу эченнән аянычлы көйләр шак-шак ишетелеп, артымнан ияреп киттеләр. Агыйдел. Пароход Агыйдел буйлап бара. Узакламый ул Камага, аннан соң зур Иделгә алып чыгачак. Тәрәзә каршында бөтен шартлары китереп бизәлгән каютада кичке киңлекләрне карап баруы никадәр рәхәт. Авыл кырлары буйлап йөргәндә туган моңнар һаман шыңлый, көчәя. Туган җир, кырлар, болыннар, урманнар, шиксез киңлек. Бу минем яшьлегем. Үзе бер ил. Бу халык җырының бер үзеге. Әнә ул һаман үсә, төенләнә, һаман ныграк тарткалаша, көчлерәк ургыла, башка тормыш белән яши башлый. Моң булып, йөрәкнең иң кадерле ашкынуларыннан туган рапсодия булып формалаша. Үзем аны тыңлыйм, үзем гаҗәпләнәм. Бер кеше башында күпме тавышлар туа һәм сыя ала икән. Бәхетемә каршы минем күңелдә еллар буе яшәгән Бетховен яңадан кайтты бугай. Ләкин мин аның кебек симфонияләр, санатлар түгел, бу юлы туган җирем, халкым тормышыннан бер кыйтга рапсодия язырга телим. Рапсодия. Тавышлар туктаусыз югала, ә күз алдында әнә Агыйдел өстеннән үрдәк җилпене уза. Ул үзенең яраткан күленә камышлар арасына барып төшә. Тик аны явызлык сагалап торган икән. Ерткыч каракыш. Каракыш үрдәккә ташлана, кәкре тырнаклары белән эләктерә, тапты, канлы барыны белән гынахсыз кышның күкрәген шугый. Күлдәге суларга алсу һәм саф кан тамчылары кушыла. Кинәт шартлау, мылтык тавышы. Каракыш үрдәк өстеннән авып төшә. Канатлары салынган, әшәке барыны үрдәкнең канатлы күкрәге өстендә ята. Күл өстендә үрдәк каны чайкала. Әкренләп берәү укмаша. Менә ул япь-яшь бәбкә кыяфәтенә керә. Нәрсә хакындадыр башка үрдәкләргә сөйли. Нәни канатларына каурыйлар үсеп чыга. Менә ул җилпенеп куя һәм канатлар җилпегәндә каурыйлардан йөрәк җилкеткеч нәфис көй чыга. Ул минем колак төбендә. Тынгысыз көч. Нәрсәдер тели, каядыр омтыла, нәрсәнедер узып чыгарга тырыша. Явызлык, мәкер, хәйлә кешеләр арасындагы бытаулары. Ләкин алар ничаклы зур булып өелсәләр дә, никадәр салкын, ишеткеч булсалар да, вакытлы гына яши алалар. Матурлык һәм яхшылык аларны барыбер иретеп агыза. Гомерең мәңгелеккә кушылсын дисәң, яктылык булып яшәсин. Матур яшә. Тормышны яктылык бар иткән. Бу тавыш мин утырган каютада, тәрәзәдә. Юк, түгел, монда тәрәзәдән чыгарга омтылып, адашкан балкырт үзгәләнә икән. Балкырты әле аска төшә, әле өскә атыла, шап итеп пыялага бәрелә, аптырагач ишек ягына китеп эзләнә. Анда яктылык юк. Кабат тәрәзәгә таба безелдә баша башлый. Тәрәзә яп-якты. Ул пыяла барын күрми булса кирәк, килгән юлы чыгып китәргә, табигать кычагына атылырга омтыла. Бөтен көченә тәрәзәгә бәрелә. Шулай була ул. Дөнья яп-якты. Карыйсың, бөтен киңлекләр күз алдында. Сине чакырып, дәртләндереп торалар. Чыга башлыйсың, шап итеп килеп бәреләсең. Күзгә күренми торган ниндидер серле киртә. Балкырты, мин синең хәлне аңлыйм. Шушындый хамалышта үзем дә аз бәргәләнмәдем. Менә хәзер мин тәрәзәне ачам, сине иреклеккә чыгару өчен. Ярый, хәерле юл сиңа. Канатларың көчсезләнеп өлгермәсә, юлыңны югалтмасаң, үз күчеңә барып кушыл. Әчәчәкләр күп быел, сине көтәләр. Пароход бара да бара. Агыйдел безне үзенең изге күкрәгендә бәллүдәге шикелле тирбәтә. Анда зәңгәр киңлекләр артында мине нәрсәдер көтә кебек. Йөрәк тыныч түгел, ул һаман изләнә, әлеге балкырты кебек һаман тибершенә. Нәрсә кирәк? Нәрсә җитми миңа? Бу сорауга 10 елдан күбрәк вакыт үткәч, яшьлегем чынлап артта калгач, шундыйрак җавап табылачак. Җир өстендәге, кешеләр тәнендәге яралар төзәлде. Һәммә күренми торган бомбалар һәм пулялар ясаган җәрәхәтләр калды. Аларны рентген нурлары яктылыгында әле дә күрергә мөмкин. Кешенең бөтен гомере өчен иң җаваплы чорына аның акылы азрак чагы, яшьлеге бирелгән.
Әгәр минем иң кирәкле, иң авыр чагымда шул җаваплылык җиткән булса, күңелдәге һәм тәндәге яралар тизрәк төзәлерләр. Бүгенге көнем бәлки чак кына икенче төслерәк, күләгәсезрәк булыр иде. Хәлемне аңлап, хәзер яшьлегемне кире кайтара алсалар, бу юлы бәлки икенче төслерәк яшәгән булыр идем. Сугыштан югалтусыз чыгып булмый. Безгә дә күп газаплар, күп югалтулар килде. Аларның күбесе ихтимал онытылыр, ләкин иң авырлары онытылмас. Тавышлар. Мәхәббәт табылыр. Син яшәгәндә ул үлми, мәхәббәтсез яшәү юк. Ул алда табылмас әйберләр бүтән. Тавышлар, тынгысыз тавышлар. Мәхәббәтем, дусларым, яшьтәшләрем васыяте, аларның таләпләре, җырлары, ил тормышы, халык тормышы, үзем кичергән еллар. Алар күңелдә мәңге калачаклар. Алар күңелдә мәңге яңгыраячаклар. Үлемсез рапсодия булып. Күңелдә шул рапсодия. Миннән башка аны беркем яза алмаячак. Мин үзем булдыра алмыйм. Гомер сукмагым бүтән таба алып китте. Беркемне дә гаепли алмыйм һәм теләмим. Агыйдел рапсодиясе. Беркем бер кайчан ишетмәячәк аны.